перепись уза да китә. Без бит инде әзрәк бер-ике ход алгарак карарга кирәк. Безнең тагын бер перепись була бит әле 10 елдан соң. Ярар, монда без әллә нәрсә үзгәртелмәсәк тә, тегесенә ныгытып әзерләник әле. Шуңа күрә матбугатка әйтәсе килгән сүз шул: әйдәгез конвейерны рәтлик, менә шушы арада төзәлтик и конвейерны кабызып җибәрик. Конвейер безнең ватылды, шул конвейерны ясарга кирәк. Нинди конвейер дип сорасагыз, элекке татар семьясында шундый конвейер эшләп киләдер. Балаларын табалар иде дә, әти-әнигә китереп бәрәләр иде, тегеләр үстереп бирәләр әттәхиятын, салаватын, әлхәмен, кылхуалласын, харамын, хәләлен өйрәтеп, тегеләр таба торалар, гаиләдә 8, 10, 5, 6 баладан да ким булмый. Менә әгәр шушы конвейерны кабызсак, хәзер ата-аналар бик киленнең баласын карыйсы килми, кирәкми, кем тапкан шул карасын дип торалар. Менә мондый политика белән без бетәчәкбез. Шуңа күрә сүләргә кирәк, булышырга кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Яшьләрнең аларның тормыш көтәселәре бар, үй аласылары бар, машина аласылары бар, ял итәселәре бар. Әти-әни ярдәм итмәсә, безнең киләчәгебез өметсез. Чечен халкы 20 ел эчендә 700 меңнән 1,5 миллион булды. Бермә-бер арттылар. Без 7 миллион татар бу арада инде без артырга тиеш идек. 15 миллион булырга тиеш идек. Күпчелек белән санашалар, без һаман әзәябез. Әзәю барса, безнең белән аннарсын санашмый яшәкләрдә. Шуның өчен конвейерны кабызыйк. Әйтсеннәр, анда бит мәрҗәни елы булды, әти-әни елы уздырдылар. Менә хәзер ясасыннар инде шушылай. Без менә Ленар Илдусовичка рәхмәт, ул берничә тапкыр оештырды. Шушы күп балалы гаиләләргә бүләкләр биреп, стимулировать итеп, аларга мәдхияләр, шулай мактау сүзләре әйтеп, әле дә без аларга менә корбан итләре биреп, нитеп шушылай ярдәм итәргә тырышабыз. Дәүләт тә бит инде читкә калдырмый. Менә минем үземнең 3нче бала тугачтан 500 мең акча бирделәр, аннарысын 100 мең акча бирделәр, аннарысын җир бирделәр. Бу бит яхшы ярдәм. Аннар хатынның бит әле ул иртәрәк пенсиягә дә чыга. Шуңа күрә безгә кирәк бүгенге көнне акцент ясарга, баланы төшертергә ярамый, аборт ясатырга ярамый. Һәрбер бала үз ризыгы белән туа. Милләт зур булсын, халкыбыз көчле булсын, динле булсын, ихласлы булсын, тәкъвалы булсын, галим булсын. Менә бабайларыбыз ничек булган элекке революцияга кадәр шушыларны без әгәр кире кайтарып шул конвейерны восстановить итә алмасак, киләчәк безнең өметсез. Әгәр инде шуны итә алсак, иншалла безнең киләчәгебез әле чәчкә гөл бакча эчендә булачак иншалла.